Тірлігім арғамағы, сағат ұтлары санармы, ғымырым алда тағы. Сағат уы қошылғанда, еріклерді қауша, яңа елда бірге болып, йылдызлар шулай құша. Сағат уы қошылғанда, еріклерді қауша, яңа елда бірге болып, йылдызлар шулай құша. Тәрәзәдән ұшып кірген қар шикіллі қыш күнінде. Назлы сөзің сискәндірді йоқыдағы бар үнімні. Әзірләнгән идем инде йомғакларға уйларымны. Қара күзім, юлым кисеп нигә суздың кулларыңны? Әрсіз түгел, тыйнақ үзең, ошый миңа кыланышың. Кире алма сүзләреңне, ялганыңа ышанырмын. Мөмкинме? Рейхана Рифкатовна, интернет аша кияу белән кәләш дип исемләнгән танышулар клубы ачсак ничегрәк булыр икән? Бу теге яучы шикелрәк булачакмы инде? Әйе, нигә? Үзебездә дә ирсез хатын-кызлар буа-буарлык иш. Ой, юк, бу сезгә кагыла дип уйлый күрмәгез. Менә шундыйрак булса, ничегрәк булыр икән? Рейхана Рифкатовна, sizin яңа Сирина Сабитова килгән. Кирсен. Ярый алайса мин чыгам, соңрак кирсәм ярыймы? Кирәсең инде. Сәлам. Крейда, красавица.
Кофтам нишек? Прическам? Шәп. Менә үземне яратырга булдым әле. Спектаклем бүген юк. Өйгә кайтасым килми. Мин әйтәм, Райхана янына кереп чыгыйм әле, ул ни дияр? Карам дустым, нәрсә булды сиңа? Үзеңә ошамагансың, төсең качкан. Нәрсә булсын миңа? Йоклый алмадым. Истәгеләр тагын төне буе бәйрәм итеп чыктылар. Миңа калса, истәгеләр монда ни при чем? Башка кемдер бирмәгән сиңа йокларга? Алай булса, бик әйбәт булыр иде. Башка кемдер? Юк шул. Хәзер. Алло? Сәлам. Мин Райхана янында. Ничек сыганда Грециялар? Кайттың? Кайчан? Шулаймыни? Ярый, хәзер сөйләшербез дә шалтыратырбыз сиңа. Алсу кайткан Грециядан. Безне сагындым ди, үзебезнең кафега чакыра, әйдә. Бүләкләр дә алып кайттым ди. Юк, мин бармыйм. Бүген кәефем дә юк. Эшем дә бик күп. Журналын тапшырасы бар. Менә шул кәефең булмаганга барабыз да. Шунда кәефең дә ачылыр, әйдә. Сирине. Эшең бер кая да качмас, журналны синнән башка тапшырырлар. Бармасаң, Алсуга сине бер дә сагынмаган дип әйтәчәкмен, белеп тор. Әйдә. Туктат. Әйдә дим. Ашыкма, киенә. Kızlar, men bit Gretsiyada bir grek bilan tanıştım. Bitta интересно. Кара, хатыны бармы, аерылганмы? Греклар шибәр инде ул. Хатыны юк, әллә кайчан үлгән. Балалары зур, үсеп биткәннәр аерым яшиләр. Мине дә бик яратты, бездә калды. Син нәрсә дидең соң? Нәрсә дип әйтим инде мин? Беренче очрашканда ук нәрсә дип әйтәсең? Чит илгә бит ул барып кайтканда гына рәхәт. Анда яши башласаң, акча кирәк. Аннан үзегез мине грек белән яшәүемне ничек итеп күз алдына китерәсез? Эй, кызлар, нинди генә булсалар да үзебезнең татарларга җитми. Дөресен генә әйткәндә, беренче очрашуда ук нәрсә дип әйтәсең? Ondan soң мондагыларыннан да менә гарык. Сөяркәләрең күп булгач шулай инде. Син монда 18 ел буе бер ир белән яшәп кара. Сирине нәрсә сөйләп утыра бит? Әйбәт булсалар, мин дә берсе белән генә яшәгән булыр. Синеке кебек әйбәт эләкмәде бит. Рейхана? Син безнең белән сөйләшәчәксеңме бүген, юкмы? Нәрсә булды сиңа? Сөйлә инде. Бәлки җиңелрәк булыр. Кызлар әйтеп торам бит инде, бер ни дә булмады. Бер ни дә булмагач, ни уйланып утырасыз? Гашыйк булдың дисәм,
Уйланырга түгел, шатланырга кирәк монда. Гашык? Әле чынлап та гашык булдыңмы? Бар дөньясы яратудан тора. Мәхәббәтсез яшим ничек мин? Илче иткән идем җырларымны, кайтавазың гына ишетмим. Ник булмасын? Булды кайтавазлар. Яшен кебек телеп уздылар. Минем җырларымны гөлләр итеп, башкаларга илтеп суздылар. Әйтеп торам бит, кызлар, гашык булган. Гашык булдым исә ир-яңа шигырь туа. Әйдә. Ай, кызлар, аптыратмагыз инде. Мин просто бүген бер бик сәер төш күрдем. Төш? Әйдә сөйлә, юрыйбыз. Юрый белгән кеше кебек утырма ичмасын сөйләп. Сәер дидем дә, сәер генә дә түгел ул. Куркыныч төштә иде әле ул. Тауык төшенә тары керә инде ул. Борчылма, Райхана. Төшкә нәрсә генә керми инде ул. Шундый интересный бер ир мине яңа ел белән котларга килгән инде. Кит. Алайса син быел яңа елда кияүгә чыгачаксың? Сезнең юрауларга ышансаң, һәр яңа елны кияүгә чыгам инде мин. Бәхетле булдыңмы дип зинһарлап сорамагыз. Яңа елда яңа бәхет, сез миңа юрамагыз. Үзең бит берсен дә яныңа җибәрмисең. Кем белән генә таныштырмады үзеңне? Артистларыңны әйтәсең, кит инде. Ник? Нәрсә булган? Сиңа ярап булмас инде. Яхшыларын каян табасың булмагач. Караңмы бит сиңа. Пригласительный алып килдем премьерага. Менә премьерадан соң банкетка каласың. Анда инде депутаттан алып банкирга кадәр булачак. Әйе. Үзеңә сайлап алырсың. Хәзер бит театрга депутатлар белән банкирлар гына йөриләр. Юкмы сөйләмәгез инде, кызлар. Алар бит инде күптән сайланган. Сайланмаганы булса, үзегезнең артистлардан тартмас әле. Әнә. Сайланмаганнары да калган икән әле. Кызлар, хәерле көн. Сезнең белән танышырга мөмкинме? Син җегетләр юк дисәң. Нәрсә дисез? Бер дә танышасы килеп тормый әле дибез. Сез ник алай дисез? Без сезгә бер нинди дә начарлык кылырга теләмибез бит. Ой, ханым, сезнең йөзегез миңа бик тә таныш. Мин сезне каяндыр беләм бугай, а? Беләсездер. Айныга чисегезгә төшерерсез. Алай каты сөйләшмә инде ул. Менә дөрес әйтәсез, ханым. Я кайда күрештек соң без сезнең белән, а? Уйлап карагыз, бәлки исегезгә төшәр. Тик. Налоговая инспекцияда эшлисез сез. Дөрес әйттемме, а? Әйтәм бит йөзегез бик тә таныш дип, а? Юк. Ул милициядә эшли. Шунда күргәнсездер. Күрәм, милицияга йомышыгыз бик еш төшә. Ай, усал икәнсез, а? Менә шуңа күрә үзегез генә утырасыз да инде. Барыгызны да ирләре ташлап киткәндер әле. Бәлкем, бөтенләй ир затын күрмәгәнсездер. Синең ишене күргәнче күрмәвең артыграк минемчә. Бар, урыныңа утыр. Бар. Лиля. Әйтәм бит, кем түссен мондыйларга? Сирина, тынычлан, син нәрсә? Син нәрсә мондый кешеләрнең театрга йөри дип уйлыйсыңмы? Ну җитте инде булды инде. Бик күңелле булды инде. Мондыйлар белән яшәгәнче
Yalğızın yaşa mengil şartıq. Eydəkiz qızlar, gitti gəl. Baydar, toqta әлі. Başım ağrıda, biraz hava sola bağlayayım. Әллә мен шыннап та ғашиқ болдым инде. Дұрысын генә әйткәндә, мин аның йөзен дә ачык кына хәтерләмим. Ләкин миңа аның белән шундый рәхәт иде. Мин аны миңа ялгап, шылтырамас бүтән телефон. Суырып алды жанны сыңгышын, сынып калды сыным, диремең. Онот аны, онот аны, онот. Үзәгезгә шушы нотаны. Ах, килмиле. Килми сынатасым, сызлата шул, һаман сызлата йөрәгемне, айсыз санаты. Buluşurga kerakmi mi? Ha? Buluşurga kerakmi mi deyim? Nishik buluşurga? Sumkangni ko'tarishirga deymiz. Алло! Милиция! Hoppa! Hop! Да.
Қайсанмысыз? Гүлдан қара, сіз нешісіз мұнда? Көрмейсіз май. Мына ханымдарды яқлаймыз, аларды яқлау біздің изгі борышымыз. Рахмет. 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 Sizni barısı da bile. Мен есе шақыртмасқа еді. Өзі бізді қал еткен болыр едік. Siz нәрсе мен шундый курыктым әліге қайыр тынычлана алмайм. Қазір көп мұқияғыз, тұтырға тұры келешек. Отырығыз. Zinhar ғафу етіңіз. Рахмет. Барысынан да мен ғайыплы. Шул қайыр бұршыдым сізні. Зиян жоқ. Ешесің бейді, дүниясы шул болғайш. Айдаг затып қойын. Мен бит бүтінне ұнытқанмын. Мені бит анда шоферім күтіп қалды. Үйілгім, рахмет. Ол мені қазір келіп алыр. Шулай етіп затып қиярға рұқсат етмейсіз мені? Сіз нәрсе, менің арқада бұлайда шундай халге түштігіз. Рахметіңіз шул мені? Нишлеймсің? Батырлығыз турында бірер газетаға Батыр ир егет бір ханымны хулиганнар қолынан құтқарып қалды деген бір зор мәқалә yazып шығарсам ғына енді. Мәқалә yazғаншы бәлки есіміңізін айтырсыз. Райхана мен. Райхана Рифкатовна. Матор есім. А мен Вилдан. Ғафу етіңіз. Alo Ayдар. Мен Мәскәү районы милиция бүлігі янында. Тез генә монда килеп җит. Килгәч барысын да аңлатырмын. Гафу итегез. Минем белән танышырга теләмисез инде алайса. Таныштыгыз. Якыннанрак. Якыннанрак танышырык та. Икенче ирем. Үй тулы балаларым бар шул. Сезнекедән нәкъ шулайдыр. Әнә мине алырга да килеп җиттеләр. Сезгә тагын барыс өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Миннән алай гына кытыла алмассыз. Daha barыбыз biz sizni. Җиләк кенә чабып китте, яшьлегем аргамагы, сәгать утлары санармы, гомерем алда тагы, сәгать кушылганда, йөрәкләрдә кавыша, яңа елда бергә булыйк, йолдызлар шулай куша, сәгать кушылганда, йөрәкләрдә кавыша, яңа елда бергә булыйк, йолдызлар шулай куша.
Kim var anda? Ey Xudayım. Reysa. İyilik buyurun. Sen beni ayağına bak. Nasıl buldu? Neden yapım? Tukta. Nasıl buldu? Güzel. Marşı, seni bir şuması için bir de etkenim bulmadı. Soğuk vakitte Mansur bir katı işe başladı. Bir söz eğitir hali yok. Ne kişisin deyip etken idim. Gözüme kuruma çıkıp gitti, uydan kova başladı. Balalar korkmasın diye çıkıp gittim indi. Yarın konuşlan. Şişin güzel. Şişin. Yani şişin. Şişin. Sana gidiyorum. Kriyde bu. Yok bu. Şişin. Uz. Güzeldiniz. Haydi tanışlan. Жылама балалар yanında. Ey apam, yarı sen var. Sen bulmasan koya barırıydık. Kişiге söylesen başta haline kirgen bula. Onlar senin gıybetini söylep senden külüp yürü. Yarı tanışlan. Ey apam, sen de şunday tanış. Rahat. İstirek yerine kelep тұрған bir özün тұруға не жейді. Балаларына да өстіресің әлі алардан кім рәхат көрген? Олай демейінді. Бек әлбәт бұл сәрлер әлі. Сен ішмасам қортайған күніңде қараушыларың болар. Шылай бет. Моторым benim. Yeli isla. Sadiq'tan indi şiirler ürettiler. Yeli silep kürsetelim motorum. Sileyindi, ola. Sileyindi. Nişi geldi yoğun derse silegenin hali? Soğuk babay. Yok bana soğuk babay. Bilem onları bilem. Eyde sil. Soğuk baba gibi gayan var ya benimle. Susay annesinde susu yapayım. Bizga takına buke. Soğuk olma buke. Hop sabıp ki. Ey motorum benim. Yemendim. Yarı eyde kız. Kullarınızı joğatırığız. Men şey hazırlayayım. Eldan. Kış babay. Sen bir reydirasan bilip durasın. Men bir gayrimni bir kaşanda taşlamayacakmın. Білем. Миңа сенің ташлауың керек та түгіл. Ник яңа елны мен ялгызым каршылайм мыны. Biz yigitler kızlar bilen bağımın uramı bula baraydık. Şunda etini bir kız bilen gördüm. Ey hanım. Ey hayat sizni ko'rib vaqtni da yurishdim. Siz? Na o'zi. Siz ondan işlisiz. Tam, param, param. Kızlar, tenge iştagine qaytdim. Kubeklarim uynaklatar, kasaga sharaf